Тапшыруыбызга килгән алдагы котлау сәламен укып киткәндә, милләтебез өчен олы шатлык һәм горурлык хисе туды. Чөнки үзе бер тарих булып яшәгән ак яулыклы әбиләр исән булганда, тарихыбызны алардан белеп, якты киләчәккә атлар өчен өметләр бар. Котлау хатын шундый юллар башлый. Кадерле әниебез, Хана Идрис кызы Тимербулатованың бүген 15 февраль көнне олы туган көне. Аңа 94 яшь тула. Дип язганнар кызы Рәкибә, кияве Алимҗан, оныгы Эльмира тормыш иптәше Илдус, уллары Айдар, кызлары Эльнара тормыш иптәше Марат, оныкчасы Рамазан, җылы теләкләр тулы бу язманы. Һәр кешенең тормышы үзе бер тарих. Һәр кемнең тормыш юлы туган, яшәгән җиренең тарихына барып тоташа. Әниебезнең дә узган гомер юллары сыкланырлык. Бүген дә үз биеклегебездән карап, әнкәйнең шул кадәр сабыр, тырыш булуына таң калып, әле ярый ул дөньяга туган да безнең әни булган дибез. Балаларын һәр вакыт бер уш эшендә берләштереп, барыбызны да тигез күреп, яратып үстерде. Хәленнән килгән кадәр барчабызга да ярдәм итте. Эштән өйгә чапкан арада һәр вакыт тәмле ашлар пешерергә дә, өйне пөхтәлектә тотарга да ул булдырды. Өстәвенә безне дә бар эшкә өйрәтте. Аның ягымлы карашы, тәмле пешергән ризыклары, җылы сүзе һәр вакыт безне бер табын артында җыеп алга атларга көч бирде. Шуңа да без аңа мең рәхмәтле. Картлык көне бик бәхетле, тыныч әниебезнең. Ул бүгенге көндә кадерле әни, яраткан дәү әни булып гомер кичерә. Аның урыны түрдә, кадер-хөрмәттә, тәрбияле. Йортыбыз гөрләп тора, хуҗалыкларыбыз да зур. Әти-әни безнең тәкъдиребез. Тәкъдирнең мисалы әти белән әни туган, торган җир. Буларны сайлап алып булмый. Әти-әни догасыннан да зур дога юк. Инде әниебезгә 94 яшь тулды. Үз аякларында йөри, аек аң, тулы иман белән яши. Әле озак еллар безгә әниебез җылысын тыеп яшәргә насыйп булса иде. Кадерле кешебез, сөекле әбекәебез, сине олуг бәйрәмең белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Сиңа хәерле, бәрәкәтле гомер, күңел кирлеге, ныклы сәламәтлек телибез. Ходай сиңа киләчәктә дә якыннарыңның ихтирамын, игътибарын тыеп яшәргә насыйп итсен. Барысы өчен дә рәхмәт сиңа, әниебез. Тормышыбызның ныклы тоткасы син. Һәр кайсыбыз өчен олы бер терәк, яшә әле шатлыгыбыз булып. Син бит әнибезгә бик кирәк. Без үскәндә 5 үстек, кыш балалары кебек. 4 кыз бала идек өйдә, уртада үсте егет. Әнкәй безне үстергәндә түргә таккан ак бишек, зур тормышка чакырып торган җәйләрен ачык ишек. Үсеп җиткәч шул ишектән тирә-юньгә таралдык. Үз бәхетен һәммәбез дә бу тормышта табалдык. Әнкәйнең бишек җырлары, көйләре истә һаман. Шул көйләрне гел сагынып без кайтабыз яңадан. Безнең кайгы синең кайгы булды. Безнең шатлык сиңа да. Авырлыклар булса бергә үтеп, шатлыкларны һәр чак уртак итеп, җитә алсаң иде йөзгә дә. Әнкәйсез тормыш сагышлы, гомерен биреп балага бәхетле итә ана. Шул бәхет өчен сиңа без әйтәбез, әнкәй, рәхмәт. Әнкәйләр исән булганда, дөньялар тыныч, рәхәт. Хөрмәтле Хана Идрисовна, матур туган көнегез котлы булсын. Бала аныкларыгыз сайлаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Biraz eğlen, dil başında
için uçrашabız